человек или настоящий татарин. Я могу красить волосы в разные цвета, могу говорить только на русском языке, могу не уважать старших, которые этого не заслуживают, могу любить мужчин, и никто не может запретить мне это делать. Толсынча алганда ул миңа ошады. Бу актуаль тема, кирәк тема, сөйләшергә тиешле тема. Ләкин ул ничектер минемчә артык пессимистик булып күренде. Әлләнди артык кара тоннарда эшләнгән кебек күренде ул миңа. Бу артык пессимизм ул минемчә әйбәт әйбер түгел. Конструктив булырга тиеш. Барыбер. Бу бит әлләнди куркыныч сорау түгел. Без үзебезне горур тотарга тиеш. Минем юнәлеш яшь татар журналистлары тәрбияләргә тиеш. Мое направление должно воспитывать молодых татароязычных журналистов. Кызык. Ләкин төркемдә берничә татар телен аңламаучы студент булу сәбәпле беренче курсны без рус телендә укыдык. Без бит татарлар. Башкаларга уңайлы шартларны ничек булдырырга икәнлеген яхшы беләбез. Мы же татары. Хорошо знаем, как создать другим удобные условия. Беренче очрашуда безгә бездән сораганнар иде, нәрсә көтәбез без бу спектакльдән, бу очрашулардан дип, нәрсәгә без монда катнашабыз дип. Һәм мин җавап биргәндем. Минем беләсем килә, ни өчен татарлар татар телендә сөйләшми дип. Һәм җавап таптым дип әйтә алмыйм, ләкин беренче очрашу белән бүгенге очрашуны чагыштырсак, безнең команданың кешеләре арасында татарча сөйләшүчеләр саны күпкә артты. Әз дигәндә алар минем белән татарча аралашалар. Мин аларны бәлки мәҗбүр итәмдер моны эшләргә, бәлки алар үз теләге белән минем белән татарча аралашалардыр. Менә ул Лилия, менә ул кыз мине кульминация иде, конечно. Мин уйлаган фикерләр бик күбесе бик күп тапкыр минем баштан узган иде һәм шушы халәттә, менә шу елларга җитерлек халәттә мин күп тапкыр булдым. Бик күп урыслар булган җирдә, ләкин татарча әйтәсе килгән очракларда син әйтәсең, ләкин син чыннан да нәрсәдер дәлилләргә тырышасың кебек, исбатлап бирергә тырышасың кебек. Әйтмәсәң, үз-үзеңә хыянәт итәсең кебек. Бұлай инде күтәргән темаларга, проблемаларга килсәк, ана шулай дип заманча әйтеп китерсәләр дә, алар инде бик күптәнге темалар, ул инде ул теге татармы мин дигән, татар нинди була дигән әйберләр, ниндидер теге рафинированный, ниндидер бер теге матур сын итеп катырып куйган татар образын төзергә тырышулар бик күптәннән бар инде. Һәм биредә дә менә кемдер шуның курбаны, шул издәнүнең курбаны, кемдер башка стереотипларның курбаны бу очракта, кемдер инде дөрестән дә шушы төрле фикерләр арасында үзенең юлын салырга маташа һәм инде шын бөтен кешегә дә ошый торган, бөтен кеше дә кабул иткән бер уртача матур гына дигән татарның юклыгын аңлаганнар да бар монда, миңа калса бу образлар арасында инде. Һәм шулай дөрестер дә, чөнки безнең милләтнең гомумән тарихи ягыннан да, мәдәнияты, гореф-гадәтләре, яшәеше, хәзерге яшәеше, диалектлар ягыннан да бүгенге көндә дә берлеге, бердәмлеге юк аның, һәм ул шулай булырга тиеш тә. Без үзебезнең төрлелегебез белән кызыклы. Һәм шуңа күрә чын татар дип әйткән вакытта бу очракта чын дигәнне куштырнаклар өчен алырга кирәктер. Иң мөһиме аның татары булсын. Какой колпак? Знаете, сколько я его надевала? Минут 10. Украшения закрепи. Волосы, косы закрепи.